Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Мондый салкын май ае 1999 елда күзәтелгән икән. Димәк, 22 елдан соң салкыннар кабатланган. Бераз сыкрап, сыктасак та, салкын, карлы, яңгырлы көннәргә дә түздек. Инде менә бүгеннән бераз җылына башлады һава торышы. Акрынлап температура күтәреләчәк ди синоптиклар. Төннәрен уртача 10 градус булса, көндезләрен ул 20-дән артып китәчәк. Ниһаять, бөреләрен ача алмый азапланган җимеш агачлары да шау чәчәккә күмелер Алла бирсә. Авыл кешесе дә җиң сызганып, тыныч күңел белән бәрәңгесен утыртып куяр. Бүгенге чыгарылышта авылларда сыер саны кими. Нигә хөкүмәт ярдәмен тулысынча кулланмыйлар? Чираттагы зона киңәшмәсе Мөслимдә узды. Бәрәңгене утыртыргамы, әллә бераз сабыр итәргәме? Туфрактагы температура ничә градус булырга тиеш? Хәбәрчеләребез әнә шул сорауларга җавап эзләде. Үткәнеңне белмәсәң, киләчәгең өметсез. Тегермәнлек авылы тарихын шәҗәрә ярдәмендә ачыклау. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Импортны алыштыру дип сөйләшә башлаганга да шактый вакыт үтте. Бары быелдан көнбатыш илләренең чынлап чикләүләр кертүе эш башларга мәҗбүр итте. Аның төпле үрнәген бу атнада Агромастер җәмгыятенә баргач күреп кайттык. Аларның 250 төрдән артык авыл хуҗалыгы машиналары, тагылма агрегатлар ясаганын белә идек. Хәзер исә чит илдән сатып ала торган детальләрне дә завод үзендә ясый башлаган. Авыл территорияләрен комплекслы үстерү буенча зона киңәшмәсенең чираттагысы Мөслимдә узды. Шушы төбәк районнарында яшәүче халык хөкүмәт программаларыннан ничек файдалана? Бу хактагы рейтингны да игълан иттеләр. Грант отучыларның эш юнәлешләренә дә төпле анализ ясалды. Авылларда сыер саны кимиде без. Аның төп индикаторы сөтне сатып алу бәяләре. Ул бәяләр дә төрле районда төрлечә. Әле җәйге чорга аяк басканда да бәя төшүләр күзәтелгән. Зона киңәшмәсендә авыл җирлекләрен борчуга салган тагын нинди мәсьәләләргә тукталдылар. Аларны Гүзәл Хөсәйнова тыңлап кайтты. Бүген средняя зарплата вот моя примерская зарплата в городе почти 70 тысяч рублей. Объем мы наращиваем, но каждый год, каждый месяц нам надо необходимо по 150 миллионов. А в феврале мы продали на 380 миллионов. Мөслим районында гына түгел, Агромастер җәмгыяте республикада иң алдынгылардан санала. Җитәкчеләре Илгиз Исламов әйтүенчә, уңышның сыры коллективта. Биредә 200-дән артык кеше хезмәт куя. Барысы да шушы җирлектә яшәүчеләр. Бүген завод 250 төрдәге авыл хуҗалыгы техникасы агрегатлары җитештерә. Бу эштә нибары 5% кына чит ил детальләре кулланыла. Калганнарын тулысынча үзләре ясый. Без бик катышып бардык. Күптән инде практически эшне башлаганнан бирле, но соңгы 10-12 елда без аны бик нык продвинулись, потому что тоже доллар артта, кими, тегеләйтә, булайта. Хәзер менә инде бу ситуация килеп чыкты. Тегеләр нитә башлады, үзкиләрен киләтә башлады. Гел кеше киң, гел аларның киңенә килеп ятсан тоже әллә кая китеп булмый. Шуңа без аны бик нык хәзерләнгән идек. Бүгенге көндә безнең практически менә импортный комплектующийлар ала торганнардан бөтенесен 100% алсак, менә 5% калды инде. Практически подшипниклар, гидроцилиндрлар, шлангалар, фитинглар анда күбинданың үзендә эшләгән әйбер, ул барыбер 20-30% качсызрак. Шуңа без аны күбесен, конечно, ул бик җайлы түгел, бик уңайлы түгел, аны башны эшләтергә кирәк, аны цехны ясарга кирәк, оборудование алырга кирәк. Станок парканың инде бүгенге көндә ул бүтән заманча технологиягә җавап бирә торган. Менә шуңа күрә бик гаҗәп аның астына тракторны гамәлгә куеп ята, яңа тракторны. Бүген бит Россиядә җитәрлек кадәр трактор да җитештерә алмыйбыз. Гомумән мин бу җегеткә хөрмәтем тагы да артты. Шуның кадәр пөхтәлек белән һәм шуның кадәр алдан белеп эзлекле эшләгән нәтиҗәсендә. Киңәшмәдә катнашучылар өчен мәдәният йортында бай күргәзмә тәкъдим иттеләр. Монда ит-сөт юнәлешендә эшләүчеләрнең продукцияләре, төрле өлкәдә эш алып барган үз мәшгульләренең хезмәт нәтиҗәсен күрергә була. Кооператив файзы булар халыктан сөт җыялар. Средняя цена 31 рубль бүгенге көндә. Хорошая цена, востребована, Башкириядән да җыялар.
Татарстанда файза кооперативын халыктан сөтне иң зур бәядән җыючы дияргә була. Соңгы елларда Мөслим кышчылык районы булып танылды. Күргәзмәдә дә кош-корт үстереп эшкәртүчеләр дә бар иде. Бу юнәлешне башлап җибәргән Ирек Хамадишин белән бер рәттән күргәзмәдә Әмәкәй авылыннан фермер Ралина Баширова какланган, ысланган казларын һәм башка продукциясын тәкъдим итә. Ире белән бергә фермер хуҗалыгы оештырып, ел сайын 5000 каз, 60000 бройлер тавык үстереп эшкәртә алар. Biz үзебезнең йорттан сатабыз һәм үзебезнең Мөслим районындагы магазиннарга тапшырабыз. Шулай ук доставкалар белән дә шөгыльләнәбез. Төрле юллар белән инде. Сорау бар, домашний продукцияны бик тә нык итеп яратып калалар кешеләр. Именно менә домашний дигәчтән аңа спрос күбрәк. Лайыклы ялдагы мөслимлеләр дә тик утырмый икән. Кайсы чәй үләннәре, шифалы үләннәр җыеп сата, кемдер йортлар бизә устасы булып танылган. Пенсиягә чыккач, диван, телевизор белән дуслашма дип, үземә максат куйдым. Менә бер шөгыль тап дип, менә шу шөгыль белән шөгыльләнә. Менә булар барсы да минем кул белән эшләнә торган продукция. Мин үземнең продукция белән менә бу Мөслимнең тәрәзә йөзлекләре аерым хаталарда моторлауда тоже үземнең өлешне кертәм. Гомумән алганда район елдан ел яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Узган елны гына грантлар буенча район фермерлары 300 миллион сумлык ярдәм алган. Шәхси хуҗалыкларда бик актив. Мал саны һәм сөт җитештерүнең артуы күзәтелә. Сөт җитештерү буенча агымдагы елның 1 маена авыл хуҗалыгы оешмаларында 4315 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Шуның 2139-ы сыерлар. 2021 елда барлыгы 12930 тоннадан артык сөт җитештерелде һәм сатылды. Бер савым сыерыннан 8116 килограмм сөт савылды. Алдагы ел белән чагыштырганда үсеш 154% тәшкил итте. Район буенча көндәлек сөт җитештерү 54 тоннага җитте. Узган ел белән чагыштырганда 23 тоннага артты. Мөслим гомумән соңгы елларда безнең менә авыл хуҗалыгында бигрәк тә үзен тапты дип саныйбыз инде. Безнең биредә авыр катлаулы еллар булды. Җирләр ташлану белән бәйле булган, терлекчелекнең бетүгә баруы белән менә бүгенге көндә хәзер инде ул үз юлын тапты һәм Мөслимнең бары тик киләчәк үсештә генә булачак. Җирнең һәрбер кишәрле хәзер хуҗасын тапты биредә. Дөрес инде ул безнең Әтнә яки Балтач, Күкмаралар кебек 300 тонна сөт сала алмас, әмма ләкин игенчелек өлкәсендә Мөслимнең республиканың иң яхшы районнарының берсе булу мөмкинлеге бар. Әмма гел алда гел генә булып бетә алмый шул. Мөслимнән тыш Азнакка, Яктаныш, Минзәлә, Ютазыда халык 25%-ка кимегән. Сәбәп нидә? Эш урыннары җитешмиме, яшәү шартлары канәгатьләндермиме? Бәлки, балалар үстерү өчен заманча шартлар юктыр. Ничек кенә булмасын, халык шәһәргә күченә икән, димәк, мал саны да кими. Прирост поголовья имеем только 12 районов. Мал санын 12 район гына арттырган. Бу төбәктә Алабуга, Баулы һәм Ютазы районнары. Калганнар күрсәтелгән хөкүмәт ярдәменең нәтиҗәсен анализласыннар. Терлекләрнең баш санын ел ахырына тикле саклап калу максаты белән бирелгән акчалар бит ул. Быел халык сорауы буенча мини-ферма төзү өчен субсидия күләме дә арттырылган. 8 сыер асрыйм диючегә 600 мең сум бирелә. 5 сыер алам дисәң 300 мең сум. Нәселле тана алган өчен 70 мең сум бирә хөкүмәт. Моннан 15-20 ел элек булай итеп хөкүмәт акча да бирмәде. Авыл кешесе танасын да калдыра, 2-3 сыер асрый иде. Дөрес, бу мини-фермалар республикада мал санын 7 мең башка арттырырга ярдәм иткән үзе. Тик кайбер җирлектә мини-фермасын төзиләр, ә эчендә сыеры булмый. Низкая загрузка мини-ферм Бугульмели, Нагорске, Азнакай. Бугульмели, Нагорск һәм Азнакай районнарында мини-фермаларны маллар белән тәэмин итү аксый. Аларга тиешле санда терлек кертү юнәлешендә эш алып барырга яки акчаны кире кайтарырга кирәк. Тикшерү килгәнне көтеп торасы юк. Пай җирләрен арендалау бәясен дә искәртеп киттеләр семинарда. 20 елдан бирле авыл хуҗалыгы министрлыгы гектарына кимендә 800 сумнан түләргә тәкъдим итте. Тик бүгенге көндә 800 генә түгел, 500 сумнан да түбән түләүчеләр бар. Булар Азнакайның Престиж Агро чалпы, Тукай районының Ярыш, Менделеевскийдагы Победа, Ютазының Агромир хуҗалыклары. Ә инде сөт җыючылар да бәяне төшерсә, халыкның кәефе төшми нишләсен. 30 сумнан да киметмәскә дип тәкъдим итсә дә министрлык җәйгә чыккач кайбер районнарда 30дан 29га төште инде сөт бәясе дип көрсенеп куйды халык. Ә 26, 25, 23 сумга тапшырган кешеләргә нишләргә? Самая низкая цена на молоко по республике 23 рубля в Тукаевском районе. Иң түбән бәя Тукай районында 23 сум. Мөслим халкы белән чагыштырганда алар елына 14 миллион сум акча югалта.
бәяләр сәясәтен хәл итәргә яки кооперативлар оештыру зарур. Район башлыклары моны контрольдә тотарга тиеш. Авыл кешесеннән җыела торган сөтнең литры 30 сумнан да ким була алмый. Авыл хуҗалыгы кооперативларының эшчәнлеген активлаштыру мөһим. Ел сайын пайчылар санын арттыру зарур. Авылда яшәүчеләр саны кими дидек. Каян килеп кооперативларның пайчылары артсын. Димәк, булганнарын кызыксындыра, җәлеп итә белергә кирәк. Нет, не вовлечено. Яңа программалар авыл кешесенә эш башлау өчен ярдәм ысуллары яңарып тора. Бу хакта район җитәкчеләре, авыл җирлеге башлыклары мәгълүматны вакытында җиткереп барырга бурычлы. Шулай булса, бәлки мондый киңәшмәләрдә тәнкыйть сүзләре дә азрак ишетелер иде. Быел шәшү эшләре дә озакка сузылды. Республика игенчеләре шәшеләсе 1 миллион 800 мең гектарның миллион ярымында бөртекләрне туфракка салган инде. Иң күп мәйданда эш башкаручылар Арча, Азнакай, Буа, Актаныш районы игенчеләре. Шул ук вакытта сүлпәнрәк селкенүчеләр дә бар. Яңгыр туктаган арада тиз генә җыелып, шәшеп кую өчен оешканлык та, техник егәрлек тә кирәк шул. Мәсәлән, Шүпрәле районында шәшү темплары түбән. Ә менә районның чынлы хуҗалыгы күптән шәшүне тәмамлап куйды инде. Быел икенче икмәккә дә игътибар артыр дип көттек. Әмма ярты бакчасына шәшкән пешән җирен сукалаган авыл кешесе күренми әле. Узган коры елдан соң орлык бәрәңгесе дә җитеп бетми торгандыр бәлки. Татарстанның байтак авылларына күрше Чуаш республикасыннан килеп тәкъдим итеп йөргәннәр утырту бәрәңгесен. Ә үзебезнең күпләп икенче икмәк игеп кәсеп итүчеләр мәйданнарны тагында арттырган. Барлыгы 4700 гектар тәгаенләнгән. Шуңа орлык бәрәңгесен күпләп сатмадык диләр. Быел икенче икмәкне ашыгып утыртуның файдасы юк. Салкын җирдә ничек салган, шулай ята инде ул. Иң мөһиме суык тимәсен. Бу турыда тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Менә калыйгар шуның икән. Менә туфракта 8 градус. 9 градус инде, 9 градус. Бәрәңге утырту өчен туфракның бу кадәр генә җылынуы җитми ди Ханафи абый. Туфракта 16 градустан 19 градуска җылылык булырга тиеш. Бәрәңге үсеш. Бәрәңге идеальный шарт булырга тиеш менә. Идеальный шарт инде бу. Андый вакытта ул 12 көндә инде төшлеп чыга инде. Бу менә хәят тыккан икән, ул 35 көн ятырга мөмкин, 40 көн ятырга мөмкин, 50 көн даже ятырга мөмкин, ул чыгуын барыбыр да. Ул без шир алмыймы? Юк, шир алмый. Ансы агар да ширле бәрәңге булмаса, аның шире булмый инде. Андый нәрсәсе булырга тиеш түгел дип саныйм. Аның булай булган еллары була торган инде барыбыр да. Мин инде ашыктым, дөрестән дә ашыктым, менә әле вакыт бар иде. Искирт авылында да быел бәрәңге бакчалары тигез өлгермәгән. Эшче көчләр барында дип Ханафи абый үзе дә бәрәңгене тизрәк утыртып калырга ашыккан. Быелгы яз соңга калды ди ул. Әле агачларда чәчәк ата алмый утыра. Димәк, вакыт көзгә таба авышырга тиеш булачак. Ул барыбер үзенең айларын бирәчәктер дип саныйм инде. Ул кыз узын килеп, җәй кыска булып була алмый инде ул. Бары үзенекен бирәчәктер дип саныйм. Кыдай тагыла бирсә бирә инде ул, бирергә тиеш инде ул барыбыр да. Аның берсе булмаса икенчесе була, барыбер җәй нәрсәдер бирергә тиеш була инде, барыбер Алла бирсә. Ул бакчасына ел сайын 12 төрле сорт бәрәңге утыртырга гадәтләнгән. Кайсы сортның елына карап нинди уңыш бирүен шулай саный ул. Ә быел авыл кешесе орлык бәрәңгесенең муллыгы белән мактана алмый. Узган елгы корылыкның нәтиҗәсе инде бу. Хәтта Кырлай кебек күп мәйданда икенче икмәк игүчеләр дә орлык материалын сатуны максат итеп куймаган. Орлык бәрәңгесе сорап килүче, обращаться итүче кешеләр күп булды. Ләкин инде без үзебез мәйданнан арттыргач, алай итеп теге күп итеп орлык бәрәңгесен сата алмадык инде быел. Сатуны күз алдында тотмадык та. Орлык сатмауның сәбәбе Кырлай агрофирмасы быел бәрәңге мәйданнарын yana 10%-ка арттырган. Алар быел 1190 гектарда икенче икмәк үстерәчәк. Ә авыл кешесен орлык белән тәэмин итүнең җаен тапканнар районда. Задание бирелде, авыл советларыннан менә кемгә кирәк, семена бәрәңгеләр кирәк, шуны җыеп алып, шуларны тәэмин итеп, аннар күздән инде бәрәңгеләрне җыеп алу, менә шул кооперацияны оештырырга дигән шундый сөйләшүләр булды. Менә бunda әле ул турыда җыелыш булды безнең районда. Безнең инде менә Гатаулина Фильна биолоч, моның белән шөгыльләнәчәк, Алла бирсә. Инде ул хайран менә заявкалар җыеп, бүген секендә семена бәрәңгеләре кайтартырга дип сөйләшенде инде, кайтарта инде ул. Һәм инде менә көздән шушы кооперацияны оештырып, көздән шуларның бәрәңгеләрен, халыкның бәрәңгесен җыюында оештырырга дигән сөйләшүләр булды. Кырлай агрофирмасында да басулар тигез өлгермәгән. Җитешкәннәренә күчә бәрәңге утыртырга мәҗбүрләр. Тәүлегенә 80 гектарда утырту бурычы куелган. Механизатор егетләр куелган бурычларны үтәп бара. Авыр яз булды быел, авыр. Кем бирмәкәнне. Гел суык, яңгыр. Түзәккә. Җир җылымаган әле.
Sutku verirler. Dünne bile yaşayacak, gündüz birinde. Eyvetçiler annem adatı yekler. Vatılıp duran yok. Иң бірінші итеп Рид Скарлетт, Колумба сортлары утыртылған. Алары иртә өлгірі, август башында қазып ала башлаячаклар. Бүгін ise бу кырга уртача өлгерештәге Импала сорты утырталар. Агрофирма нигездә шикел сортлары белән эшли. Быелдан үзебезнең сортларны да сынап карарга дигән фикергә килгәннәр. Работаем по голландской технологии. Бу кырда Голландия усулы кулланыла. Менә бу техника бер юлы берничә хезмәт башкара. Туфракны йомшарта, түтәл ясый, бәрәңгесен утырта. Буразналарның арасы да җиргә салынган бәрәңгеләрнең күләме дә сортына карап билгеләнә. Орлык өчен үстерәсеңме яки ашау өченме, барысы да исәпкә алына биредә. Һава торышы яхшырыр дип көтеп тора торган түгел. 1000 гектардан артык бәрәңгене вакытында утыртып өлгерергә кирәк, ди Александр. Проводим ервизацию картофеля. Утыртканчы бүлбеләрнең борын чыгаруын көтәбез. Утырттыр алдыннан химик препаратлар белән эшкәртергә туры килә. Бу салкын туфрак нәтиҗәсендә барлыкка килгән стрессларны киметергә булыша. Икенчедән, бәрәңге орлыгының авыруларга каршы туручанлыгын арттыра. Язгы якта бәрәңгенең бәясе нык кына югары үрмәләде. Юкса аны узган көз Кырлай агрофирмасы да 25 сумнан гына сатты. Былтыр икенче икмәкнең үз кыйммәте 19 сум булса, бу сезонда чыгымнар сизелерлек артты диләр агрофирмада. Ярминкаларда дагы Минсельхоз рекомендациясе буенча 35 сумнан саттык. Инде айрым партияларына 40-42 сумга саткан вакытларда булды. Булай бәрәңгенең бәясенә чыннан да бу менә үтеп барган сезонда зарлана торган булмады дип әйтергә кирәк. Но шулык үз чиратында хәзер базар шартлары без ничә икән, ашламалар да бик кыйбатланды бит инде. Бәрәңгегә аңа менә үтән культураларга карап үзенчәлекле культура аңа бик күп ашлама кертергә кирәк. Әле буларга кыйммәтле техниканы саклау чыгымнарында өстәргә кирәк. Ашламаны быел җитәрлек итеп алып куйганнар. 1 гектарга 105 килограмм тәэсир итү көчендәге ашлама туры килә. Яхшы әзерлек булгач, эшнең кыенлыгы юк. Һава торышы чатаклыкларын исәпкә алмаганда. Ягылык майлау материаллары вакытында кайтып бара, аның белән тоже авырлыклар юк, Аллага шөкер. Запчастьләр иномарка, күп техникабыз иномарка булуга карамастан дагы, алар да вакытында кайтып җитте. Без вакытында 1 апрельгә bütün техникабызны җыеп бетереп, bütün тагылма краннарыбызны әзерләп бетереп, 1 апрельдә уже техосмотр үткәрдек. Аның нәтиҗәләре чыннан да безне шатландырып булды дип әйтергә кирәк. Быел икенче икмәк Арча районында 1700 гектарда игеләчәк. Аның күп өлеше сугарылу мәйданнар. Хәер, быел су сипмичә дә бәрәңгедән югары уңыш алып булыр әле, Алла боерса. 10-нчы буын һөнәрчеләр, авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнүчеләр, җир эшкәртүчеләрнең нәсел эше, хезмәте өчен патшадан җир алучы бабасына барып тоташа. Апрель айында Казан кооператив институтында шәҗәрәләр бәйгесе үткәрелде. Аны укучылар өчен оештырганнар. Ә менә шәҗәрә төзү зур фәнни хезмәт ул. Әлбәттә, югары сыйныф укучыларына бу эштә өлкәннәр дә ярдәм иткәндер. Әлеге гамәл беренчедән тарихны барлау булса, икенчедән милләтебезне саклауда ныклы бер адым булып тора. Бу эш авылларда ни дәрәҗәдә алып барыла? Гүзәл Хөсәйнова белеште. Балык Бистәсе районының югары Тегермәнлек авылында Октябрь революциясенә кадәр 2000-нән артык кеше яшәгән. Халкы эшчән, белемле булган, муллыкта яшәгән. 1917 елга революцияга кадәрге мәгълүматлар буенча инде менә мисал өчен китергә мөмкин, авылда 8 булган лавка, кибет. Менә без хәзер вакытта шушындай лавкаларның берсе булган бина янында торабыз. Bundan 120 еллык салынган бу бина. Бу бина инде шушы 30-нчы елларда кулак дип таналган кешеләрнең төзегән йорты. Ә менә монысы авылдагы урта мәктәп музее. Биредә башка музейлардан айырмалы буларак, элеккеге эш кораллары, борынгы акчалар, йорт кирәк-яраклары гына түгел, бик күп тарихи документларда саклана. Мәктәп укучылары аларны укып, ил тарихыннан тыш үз гаиләсенең тамырларын да белә ала. Барлык мәгълүматны Илфар әфәнде соңгы китабында туплаган. Моны үзенә күрә югары Тегермәнлек халкының шәҗәрәсен төзү өчен кулланма дисәң дә була. Башлап җибәрү өчен инде тәкъдим ителә Бөек Ватан сугышына кадәрге булган һәрбер авыл советында тутырылган битен домовая книга, менә 38-нчы ел, 39-нчы елгы домовая книга. Монда инде сразу балалар үзләренең бабаларын таба алалар да, шушы бабаларына тоташалар
инде метрike кенәгәләренә тоташырга мөмкин ревизия сказка. Илфар Габдрахманов авыл тарихы турында китаплар да бастырып чыгарган. Үз гаиләсенең шәҗәрәсен дә күптән төзеп куйган мөгаллим. Хәзер инде улы Әмирне тарих дөньясы белән тирәнтен таныштыра. Аталы-уллы Габдрахмановлар быел беренче тапкыр Казанда уздырыла торган шәҗәрәләр бәйгесендә катнашырга карар кылган. Әмир ерак ата-бабалары турындагы мәгълүматны әтисе сөйләгәннәр аша язып алган. Төрле кешеләр белән шөгыльләнгәннәр, һөнәрчелек белән шөгыльләнгәннәр, тагын аучылык белән шөгыльләнгәннәр инде. Бу юлы Әмир әтисе белән Бөек Ватан сугышында катнашкан туганнары турында бай материал туплаган. Бөек Ватан сугышы белән бәйле фотоларны эзләп табып, фотоларны куеп, шәҗәрә формасында ясап карадык. Әтинең әти ягыннан кайбер фотоларны Днепр шәһәреннән җибәрделәр, эзләп таптык. Анда инде хәзер инде Украина яшәп беткән безнең троюртный дип әйтәбез, троюртный туганнарыбыз бар. Кайберләр инде безнең менә эзләп таптык. Улым белән шәешкәннән соң инде Астана эзләп таптык. Астанадан җибәрделәр безгә, анда казаклар инде алар. Инде казаклашып беткәннәр, алар безнең троюртный. Әмир бабалары өчен горурлык хисе кичерә. Алар турында истәлек хатирәләрне саклап калган өчен әти-әнисенә рәхмәтле. Әлбәттә, укучылар архивларда эзләнеп утырмаса да, бәйгегә әти-әниләре ярдәме белән әзерләнгән хезмәтне бик теләп тапшырганнар. Менә монда безнең ак кылыч бар. Әскәй, Юсуф, Ермөхәмәд, Мәхди, Файзулла, Латфулла, Нигматулла, бу исемнән безнең фамилия башланды. Казанда шәҗәрәләр бәйгесе 3нче тапкыр үткәрелә. Үз эшләрен быел да 30га якын катнашучы җибәргән. Biz аны иң беренче шәһәр күләмендә башлаган идек. Инде менә елдан-ел ул республика, быел инде безнең Россия регионнарында да заочно дип әйтик, эшләрне кабул итәбез. Безнең кавым дигән китабыбызда чыкты быел. Былтыргы эшләр бу китапка керделәр һәм быел да бу эшне без дәвам итәбез. Алдагы чыгачак китапка да менә бу бәйгедә катнашкан бөтен эшләр керәчәк. Шәҗәрә төзелгәндә ата-бабалары арасында күренекле шәхесләр дә табылса, монысы бала өчен аерым горурлык. Яшь буынга белемен тагын да үстерергә этәргеч бирә. Фазил Туйкин ул башкорт классика икәнлеген белдем. Дербишевлар ул күренекле нәсел санала инде, Новгород якларыннан да менә алар патшага хезмәт иткәннәр булып чыга инде. Но аннан соң безнең якларга, аларга җир биреп, инде хезмәтләр өчен җир биреп, алар инде менә Алексеевская районына килеп төпләнәләр. Үзеңнең тарихыңны белү әлбәттә кирәк. Үзеңнең тарихыңны белмәсәң, син киләчәгең юк диләр бит. Безнең Казан архивы мәгълүматка бай. Сабырлыгыңны җыеп эзләнсәң, кимендә 10нчы буын бабаңны да табырга мөмкинсең. Айруча кызыксынучылар исә 15нче буынга тикле барып җитә ди танылган каллиграф, күп еллар шәҗәрәләрне өйрәнүче Нәҗип Нәккаш. Туганлык җипләрен урнаштыру дәвам итә. Бу бик әйбәт, яхшы хәл. Берәүләр теге дөньяга китә, берәүләр дөньяга килә. Һәм менә булар өчен инде менә бу укучылар әзерләп калган шәҗәрә ул кыйммәтле бер хәзинә булып алачак. Соңгы 20 елда авыл халкы күпләп шәһәргә күченә. Әлеге вазгыять үзгәрмәсә, яшь буынга әби-бабаларының яшәү рәвешен шул шәҗәрәләр аша гына күз алларга кала. Мәсәлән, бүген Югары Тегермәнлек авылында 600-гә якын кеше яши. Октябрь революциясенә кадәр 2000-гә якын булган аларның саны. Югыйсә хәзер тормыш шартлары элеккегә караганда күпкә уңайлырак та әле. Тик нигәдер халык күпләп шәһәргә агыла. Мал-туар безнең якта әле күп асырыйлар. Менә субсидиягә документлар оформить иттек. Ул субсидиягә 18 атка оформить иттек, 13 хуҗалык ат тота. 197 баш сыерга субсидия оформить иттек инде. И кәҗәләр талар инде 18 штук кәҗә. Гаиләне без дәүләтнең кечкенә бер өлеше дибез. Гаилә тарихы аша кемлегебезне, бу дөньяга нинди эшләр башкарырга килгәнебезне, туган нигезебезнең үткәнен, халкыбызның тарихын ачыклый алабыз. Илфар Габдрахманов һәм аның авылдашлары кебек кызыксынучан, тарихны гына түгел, бүгенге авылны саклап калырга омтылган кешеләр булганда, авыл бетмәс дип ышанабыз. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Сезнең теләк тәкъдимнәрне WhatsApp номеры аша кабул итәбез. Сез аны экранда күрәсез. Исәнлектә күрешергә язсын. Туган җиребездә бәхетле мул яшик.